Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге хөрмәтле кунагы, сәнгать белгече һәм шагыйрә, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Розалина Шаһиева. Хәерле көн, Розалина ханым. Без менә бик кызыклы бер теманы алдык бүген. Күп кенә тамашачыларыбыз өчен әле бу гомумән сер булыр һәм ачыш булыр дип уйлыйм. Сөембикә резиденциясе дигән кызыклы гына тема. Бу нинди бина булган һәм ул кайда урнашкан, төшенчә бирүдән башлыйк әле. Сөембикә резиденциясе дигән сүз артында, төшенчә артында ниндидер бер әсәр әйтим инде. Рухи галәм күләмендәге бер мөгъҗиза тора. Чөнки аны әйтеп булмый конкретно шушы бинада торган дип, ул бина сакланмаган. Ләкин ул бөтен ул җир, ул территория летняя резиденция Казанский ханов дип атала. Казан хандарының җәйге резиденциясе җәйләү дип әйтелгән. Җәйләү име. Ул 7,5 гектар җир. Ул бик кызык урнашкан. Безнең татарлар һәр вакытта да ике яктан чыкыр булган. Җирдә урнаша торган булганнар, чөнки алар шулай саклаганнар үзләренең байлыкларын да, үзләренең рухларын да, җәсәдләрен дә, үзләренең резиденцияларында, шәһәрләрендә. Өченче якта күл, Кабан күле, матур гаҗәп күл бит инде ул искиткеч. Һәм артта тагын булган ниле сулы чыкыр. Һәм анда торган сөңге кебек агачлар дошманны кертмәскә. Менә мин карадым, Быгылтау да шулай урнашкан. Безнең авылда хәтта шулай урнашкан. Ике якта һәр вакытта чыкыр була. Теге стратегик максат белән шундый әйберләр кылганнар. Менә шушы җирдә Сөембикә резиденциясе була. Ул башта әлбәттә хан резиденциясе дип аталарга тиеш булачак. Ләкин хан резиденциясына сана әйләнгәнче әле бик ерак, бик озак кына эволюция үтәргә тиеш була бу җир. Бу җирлек дип әйтегәндә. Беренчедән кайчан үткән менә бу гамәл ителгән бу шәһәр сифатындамы, башта бер теге җәйләүлек сифатындамы, бер яшәр җир сифатындамы, кайчан бу нитергән, мәгълүм ителгән. Бу Кабан турында берничә риваят бар. Шуларның берсе Кабанбек хакында. Кабанбек дигән мирза дип әйтгәндә, бәк дип әйтергә дә мөмкин аны. Уял бер татар шәхесе, татар кешесе Былгырга монголлар яу белән килгәчтен үзенең гаиләсен, үзенең иярченнәрен ияртеп, акрын гына китә менеп. Башта бара ул теге Идел буйлап бара. Ул йөзеп бара монда, кимәләрдә барама, салларда баралар маларны бүген мәгълүм түгел, чөнки бу әйберләр версия һәм гипотеза. Аннан соң ул үтә, Иделдән соң Чулман аша үтә, чөнки Чулман белән кисешәләр бит инде доллар территориясендә. Аннан соң яңадан китә Идел буйлап, ни дигән Ермак аша үтә. Ул вакытта нигә бу күлгә, иш барадарлар дип әйтегәндә. Алар су астыннан бер-берсе белән иткәннәр. Мәгамәлә иткәннәр, сулар агып бер якка кергән, икенче якка кергән. Буны инде без ни дип әйтә алабыз? Мәрҗән дип әйтә. Мәрҗән теге сулар, күлләр мәрҗән. Шунда Ермак аша керә. Ул Ермак Подували дип атала. Улча Подували, Ермак сазлык инде кытычкыч. Шуннан кирип, бу якта безнең кала, уң якта кала Арыгы Кабан. Уртадан кирип китә дә, шушы урта Кабанны сайлап ала. Яшәү җир иттереп. Чөнки Ерак Кабан ул теге тигез җирдә. Анда нидә булмый теге. Сакланып булмый. Шуңа күрә югарыга утыралар шушы калкулыкка. Калкулык нәкъ теге нинең Ташбаканың кебек шәкеле, формасы кебек. Чөнки Ташбака бит дөнья тудыручы. Мифологик образ безнең нидә татар фольклорында, татар эпосында. Менә шунда урнашып, алар шәһәр кыла башлыйлар. Андагы кисеп тамыралар ниләрне, теге камышлы җирләрне, үлән үскән теге баткакларны сөрәләр. Шулай итеп, шундый матур бер утрау ясыйлар. Аны шәһәр дип әйтергә мөмкин инде. Башта әлбәттә шәһәр булыр өчен зур юл үткәндер. Шунда беренче шаның мәчет төзеү. Менә монда бер мәчет ни бар?
рәсеме бар. Мәчет төзи, мәчеттән соң әлбәттә мәдрәсә булырга тиеш анда. Аннан соң анда туып чыга. Әле хан резиденция дип әйтеп булмый әле. Кеше яши торган урыннар туа башлый, инде адәмнәр яши торган урыннар, казына туа башлый, формалаша казына. Аннан соң әлбәттә тирмән булырга мөмкин. Аннан соң тора торган җирләр, яшәү урыннары. Бераздан бер 20 елдан инде калкып чыганда йолдызнама. Ул йолдызларны карый торган җир. Чөнки обсерватория, чөнки татарның философиясе бик бәйле табигать белән. Су белән бәйле. Менә ни өчен сулыкка килә ул? Чөнки сулышы дигән бар бездә. Сулышы дигән төшенчә бар. Су ярдәм итә кешегә. Шулай бит бөтен җирдә шәһәрләр су янында туалар. Аннан соң безнең суынчык фольклорга керә. Түләк белән су сулу. Мәсәлән, Чачдар дигән бер герой, аның тоже үзенең ни бар инде. Суперия, аның ни партнер дип әйтәме. Аннан соң кисек баш, сусыз булмый. Алтынчы шулай ук фольклор гел безнең шул суны ярата, без бик каты. Авылда да бит бөтен һәр авылда кыю була әлбәттә. Чишмәләр була. Шулай итеп мәчетне төзде бу. Әкрен генә шәһәр сыман бер формалаша башлады. Һәм әлбәттә аның идеологиясе туа. Ул дин белән бәйле. Мәчет төзи башлый. Мәчет менә хәзер инде анда бөтенләй башка күренеш, бүтән манзара, аңа без күчербез. Ләкин шулай итеп, менә мин бер карта 1339 елга Пальма-Майорка шәһәренең картасында Казан бар. Менә аның шушы ни булырга мөмкин, шушы формалаша торган Казанның сурәте булуы мөмкин аның хәтта. Шулай итеп, тагын бер кызык бар. Нидән килгәндә, менә бу Болгар территориясенә килгәндә, дин килә безгә. Менә бүгенге сөйләшү безнең бик актуаль. Чөнки Казан шәһәренә без яшәгән менә бу җирлеккә дин килә шушы бүген архиерей дачасы дип аталган шушы җирлек аша килә безгә дин. Ул анда менгәндә Атар дигән авыл бар бит, Атар дигән авыл бар име. Теге Ермактан менеп китә бит инде. Шунда Шанхай дигән бер күл килеп чыкты. Шанхай дигән күл. Димәк, без сөйли торган шәһәр ул бик ни була? Асыл нигә әйләнә, асыл җиргә әйләнә башлый ул. Борынгы җир. Борынгы һәм идеологиясе булган, үзенең энергетикасы булган, стратегик мәсьәләләре булган. Кыралда булырга мөмкин теге. Пушечный двор дигән бар бит Кремльдә. Теге дары эшләйтер итә торган. Күтәрелә. Шанхай дигән күл, димәк, шуннан Ефәк юлы үтә. Ефәк юлы бит Казаннан туры үтми, Болгар аша килә. Ул путь Гвоздика Канафер юлы дип атала. Менә шушы Канафер юлыннан шулай итеп шәһәр кирип китә транзит юлына. Ефәк юлына сәүдә башлана, сәүдә. Һәм биналар туа башлый. Менә шуннан килеп җитәбез инде китапханәгә. Татар халкы китапсыз яши алмый. Без литература центристләр безнең турында. Теге дин белән килә китап. Аннан соң килә пәйгамбәребезнең китаплары, пәйгамбәр турында мифлар килә башлый. Шунда китапхана, Сөембикә китапханасы формалаша башлый. Китап әле Сөембикәгә иртә әле. Китап китап киштәләре. Анда буласы китаплар инде языла. Буласы китаплар ягыла. Шуңа күрә без Шиһабетдин Мәрҗани яшә беләбез бит. Ул бит әйтә, мин аны моннан 15 ел укып Шиһабетдин Мәрҗани исем киткән иде. Монда менә бу нидә бүгенге архиерей дачасы дип атала торган борынгы шәһәрдә Сөембикә китапханасы булган дип язган иде ул, әйме. Аннан соң Сөембикә китапханасы дип әйтә ул. Тагын анда менә әйттем инде йолдызнама була име. Һәм бу җирдә ниләр асыл затлар җыелып, бераздан суфилар килә башлый Болгардан. Ишетеп мондый гаҗәп әкият, аны бит Эдемский остров диләр, хәтта руслар да. Җәннәт утравы ди. Аны нидә без Кулшариф та бит үзенең инде
Ни ғажап, жәннәт шәһәрдер бу, шәһәр Казан дип әйтәләр. Жәннәт дип әйтәләр. Бу җай дип, бу җир дигән сүз фарсыча. Җай. Җай җире дигән, бу җир жәннәт җире дип әйтә. Русларда Идемский островта бишкәннәр. Димәк, аның даны булган жәннәт утравы дигән. Китап дигәч, менә Мөхәммәд Әминнең Мөгъҗизнамә дигән китабына да тукталык әле. Менә монда шушы без сөйли торган урынчалык белән турыдан-туры бәйләнеш булмаса да, шушы чор документы дип беләм мин моны. Абсолютно шулай. Аннан хан утравы үзе. Менә безнең Мөхәммәд Әмин дигән шагыйрыбыз, бик шагыйрыбыз. Ул бу темага тоже аның ни бар? Кагылышы бар. Ул булакны чистартучы. Менә димәк, еракка кабан, урта кабан безнең инде шәһәребез, шәһәребез якын кабан. Әле юлга нигә Казан суга чыгып булмаган. Казан суга чыгыр өчен ул чистарта булакны. Мөхәммәд Әмин хан. Шәһәр эчендәге. Шәһәр эчендә чистарта. Һәм шулай итеп Казанның тамагына чыгу итә. Бүгенге тамак түгел. Устье дигән бер җире бар бит, Устье. Устье. Устье дип әйтәм шунда барадыр гелмәсәң күрсәтмәле бу Устьены дип. Димәк, ул нене бу шәһәрнең ике яктан да тоташтыра һәм юл алтын артериясе барлыкка килә, су артериясе Казанның. Бер якка әгәр дә кирәк булса, стратегик максатлар Булгарга китеп була. Кирәк булса, нигә чыгып була? Батыга чыгып була, Баты дөньясына чыгып була. Менә бу рәсемдә шул баркаларның йөргәне, шул булак. Менә 19-нчы гасыр булагы карагыз инде матур. Милли этнографик төркемнәр, бу якта татарлар, теге якта руслар, ул агач кырылмалар, анда ризыклар алып килгәннәр, алар да тарихи документларда билгеле. Шушы су юлында инде бөтен безнең экономикабыз итә. Шушы Мөхәммәд Әминнең Мөгъҗизнамә дигән поэмасы, ул шундый тирәнәйләр мин укыдым. Бик кызык фольклорга нигезләнә ул әлбәттә. Аның теле якынмы менә хәзергә дә бителгән? Ул бераз нирәк фарсы гарәпчәрәктер инде. Фарсы гарәпчә, мин бит фарстан өйрәнгән заманында Ташкентта һәм Дүшәмбедә миңа бик якын, бик кадерле Мөхәммәдияр һәм менә бу Мөхәммәд Әмин аларның туган дип дигән версия бар. Алар миңа бик якын, бик шундый теге ирәтә торган тормышка. Ни түгел теге гүзәллекне генә сөйләү түгел, акыл тулы әйберләр булар. Шаһнаманың ние бу? Икенче ние варианты. Мөхәммәд Әмин хан 1512 елны руслар белән договор о вечном мире дип кергән ул тарихка. Бер качанда җимерелми торган шартнама. Теге камень хмель будет тонуть, и камель не будет тонуть, если не будет между нами мира. Каран инде акылы. 1512 елны ул договорны укыдым мен бик күп китаплардан. Теге сугыш булмасын, урыш булмасын, халыклар халак булмасын дигән позициядә тора торган хан бу. Шуңа күрә шагыйрьләр гомер буе шундайлар. Шунда да шулай. Инде менә хәзер ни кызганыч, әлеге сулых үтәлмәгән 1552 елда Казан алына, біз аны тарихи факт буларак беләбез. Һәм шуннан соң Сөембикә резиденциясенең язмышы да үзгәрә. Һәм китапханә Иван Грозныйның Либериясенә күчә. Ләкин аның эзләре юк. Аны табышы юк. Аны бик каты эзләделәр, Мәскәүдә эзләделәр, монда. Сөембикә бит 12 ладияда дип яза диләр тарихчылар. 12 ладияда менә Казанның бөтен җәүһәрләрен, байлыкларын алып дип язалар инде, китапларын алып чыгып китә диләр. Ул әлбәттә мондый эшне беркайчан эшләмәсә, аны мәҗбүр итәләр, ләкин моның артында зур фактор. Шундый гадел ике милләт сугышмасын өчен, урышмасын өчен, бер-берсен нитмәсен өчен, югытмасын өчен компромисска бара. Бу бик акыллы. Менә Мөхәммәд Әмин булды беренчесе, икенче Сөембикәнең китапханасы. Анда бик күп әйберләр булган Сөембикәдән бүтәндә. Менә мин Сөембикә турында без бик яздык монография. Анда бу фактларның барысы да бар. Розалин ханым, менә Михаил Худяков үзенең Казан ханлыгы турында хезмәтендә яза бит инде. Сөембикә резиденциясе дип беләм мин аны. Әрхәрәй бакчасы дип үзгәртелә ул, Архиеревская дачаймы? 16-нчы гасырда. Менә шуннан соңгы язмышын сөйләгәле. Анда нәрсә була? Хәзер мин алгаштым, Казан алгаштым. Әле бу резиденцияны әйләндерәләр Ново-Иерусалимский монастырьга. Монастырьга әйлән Ново-Иерусалимский. Бүтән бу биналарны нитә башлар, сүтә башлар, кабер ташлар өстәрендә
бу христиан диненә караган биналар, ниләр, дини корылмалар үсеп чыга башлый. Шуларның арасыннан Воскресенский собор дигән, әле дә тора, менә алар минем менә бу карталарда бар. Воскресенский собор. Һәм архиерей дачасы туа, братский корпус, келья, трапезная, тегендемендей. Шунысы кызык, Воскресенский собор дигән әйбер минем дә 2 тапкыр булдым. Ул бүгенге көнне дигән ише биткәндер. Аны бит совет чорындаларын бөтенсен бетерәләр. Һәм анда жилой корпус не була, жилой территория. Йортлар, кешеләр, кешегә бәхет бирәләр, кешегә мөмкинлек торалар кеше өчен. Хәзер карыйбыз. Воскресенский собор дигәннәр монда бар, ул аерым караган мөмкин име? Мәккәгә карап тора чиркәү. Минем дусларым, минем ниләрем, фикердәшләрем килеп компаслар белән карадылар, актардылар. Юго-восток, юг. Җанубка карый, бу бина димәк, бу монда мәчет утырган. Мәчет аның ул каберташлар өстендә торгызыла. Табыла анда безнең бик күп археологларыбыз анда эшлиләр. Калинин беренче булып эшли. Калинин 1947 елны. Ул инде аны әйтә, бу Болгардан килгән бина ди. Һәм монда кулханәр сәнгате бар, шул Болгар тибында әйберләр ди. Ул керамика булсын, балчыктан эшләнгән әйберләр, ул ткачество булсын, токучылык сәнгате, ювелир эшләре булсын. Бу Болгарские поселения дип әйтә аны. Аннан соң Юсупов, Асхар Мөхәммәдиев һәм иң соңгысы бик әйбәт ни алып барып анда өйрәнү өчен, ул да булса Альберт Бурханов. Альберт Бурханов анда мине печатнич булып тотырды, мөхәрне суга. Чөнки ул аның күз алдына килеп баса, булай белән мин дә күрдем, мин анда ерак яшәмәдем. Мине ике каберташ, берсесе алтын бөртекнеке, 1297. Алтын бөртек принцесса дип язалар име, димәк ул хан кызы. Бәлкем хан кызы дигән теге легендада шуннан башлангандыр, хан кызы дигән бөҗөртә бар бит име? Хан кызы синтетик. Аннан соң хан кызы, икенчесе Хасан бек. Хасан бек. Мин бит Кабан бек турында сөйләдем. Кабан бек. Бу Хасан бек. Менә монда нидән бу шушы күлдән урта кабаннан йөзеп килгән тәнкәләр турында миңа безнең бер фәнни хезмәткәребез сөйләдерие. Менә урта кабанда яшәдек, дачабыз бар иде. Шуны тәнкәләр йөзеп киләләр иде. Менә 20 елдан соң миңа әйттем, киләләр ул тәнкәләр дип. Һәм без аларны төшердек. Тәнкәнең берсендә Хасан хан дип язылган. Хасан хан. Кабан бекне пока онытып торабыз. Хасан ханга килеп җитте хәзер. Мин ни дигән битикчи дип яздым инде мин аны. Фаттахов битикчи дигән сүз ул Мөхәммәд абсолютно шул. Мөхәммәдиярның поэмасында бар. Кем дип сорыйм алардан ди. Әйттеләр алар, без битикчи, Ходай кушканның барын язучы дип. Бити дигән сүздән чыккан бу. Мин бала чакта әле хәтерлим диванилар шундый бити кичкенә генә ниләр кагазлар кагазлар ябыштырып гәүдәләрендә йөртәләр. Ни яза бит чыгып Мәрҗани ни дип. Безнең ди шәкертләр ди штаннарының бер балагын киң итеп ясыйлар иде, китап яшәргә ди. Җиңнәрендә яшәрәләр ди. Гөл китап булган татарның кулында. Димәк, бу менә бити шуның беренче эволюция, китап эволюциясенә беренче мизгел булып чыга. Шуннан китаплар була башлый инде. Кайда калдык әле без? Күлдән йөзеп килгән әйберләрне башлаганбыз икән, менә бу чүлмәкледә сөйләгән. Мин Фаттах турында әйттем бит әле, битикчи турында. Мин әйтәм, менә берәйбер чыкты. Хасан, ничек итеп Казан белән? Ди, бөтен уграфиннар ди, Удмурт, Мари, Чувашлар ди. Нинди х хәрефен х дип әйтмиләр ди, х дип әйтәләр ди. Казан. Димәк, Хасан хан Казанның ханы була. Беренче ханы Казан. Теге Хасан хан дип бит. Чөнки аның таба Бурханов Альберт склеп. Менә склеп нинди метем пияладыр инде бу. Якырмәләр тирбә булып чыкты ул. Димәк, аның тирбәсе табыла. Тирбәдә маска кигән дип бераз тәңречилек ниләре бар әле ди. Ләкин ислам позасында ди ята жасат Хасан бекнең теге каберташын бар бит. Менә рәсеме дә бар. Шул ханның беренче ханның жасады килеп чыкты. Һәм ул аны менә аны димәк Хасан бек безнең Казанга әйләнде.
Төрбәдә утырырга лайык, ятырга лайык. Шулай бит? Әлбәттә. Беренче ни буларак. Совет чорында инде сез әйткәнчә анда кешеләр дә яшәгән, һәм анда әле Нива Татарстаны дигән бер оешма да булды. Анда яңа сорт әйберләр Агрохим корпус. Шактый гына әйберләр булды. Инде менә бүгенге көндә минем уйлавымча шундый фикер бар бугай, аны милли сәнгать музее итеп эшләү ничек булыр икән? Менә сез ничек дип фикерләйсез? Мөмкинме бу? Илдар әфәнде, сез мине шатландырдыгыз. Чөнки бу мөмкин генә түгел, бу лазым. Фарслар мәши. Бу кирәкле эш. Чөнки анда менә без вандаллар түгел. Без андагы теге православие дип әйтгәндә христианнар әйберләрен җимермәйбез. Безнең юлыбыз анда түгел. Без Кремльдәге кебек. Алар белән бергә янәшә. Чөнки 7,5 гектар. Әле анда зур парк, ул паркның матурлыгын күрсәгез, андагы аллеялар, андагы сандугачлар, 30 метрлы агачлар бит анда. Рәңге дә бар анда. Имән дә бар, сосна, ни дә бар, нарат да бар, анда хуш исләр, анда гүзәллек, анда бит шуңа күрә ни әйтә, Дарел Фанун ди. Дарел Фанун академия, Платон бит шулай дип әйтә. Иң матур җирдә булырга тиешле ул минем. Менә хәзер, димәк, без тимибез андагы чиркәүләргә. Менә шунда Халыклар дуслыгы музее, Евразия музей булырга тиеш. Чөнки безнең утырган җиребез стратегик шундый. Без Евразияның үзәгендә утырабыз. Гумилев безне бит шуңа күрә ихтирам итеп күтәрде Татарстанны. Розалия ханым, менә буларның барысын да сөйләдек, Сөембикә дидек. Сөембикә ул татар халкы өчен аеруча газиз бер зат. Сез инде шагыйрә буларак моны үтә чыккан кешедер. Сезнең бөтен күңелегезнең зәррәләре белән аны ярата торгансыздыр. Шуңа күрә бер шигырь рәхим итсәгез. Ömür boyu min аңа ничектер сакланып яшәгән. Сакланып, минем гел йөрәгем авырта аның өчен, чөнки минем үзем үч бала. Аның теге малайының нидә Мәскәү Кремлендәге ниләрнең берсендә, чиркәүләрнең берсендә аның малайының җәсәде күмелгән 1566 елда вафат булган. Аның турында бит әйтәләр иде, Касимовка киткәндә, анда 3 кабер бар, 3 каберлек, шунда берсенә күмелгән юк. Аны легендар буенча Фатсан Швалиевка 100 ел булды бит белән түгелме? Ул миңа сөйләде гаҗәп бер риваят. Ул янда үлмәгән ди, ул ди чыгый алмыйча ватанын яратып ди чыгып киткән, аннан ди җәйгә барган ди теге сарай чыккан ди. Һәм шунда күмелгән ул ди. Без ди машина белән бардык анда ди. Мин ди үземнең дусларым белән, теге хезмәттәшләрем белән бардым да ди. Таптык зиратны күрсәттеләр ди безгә ди. Ләкин аны итә башлагач, казы башлагач ди. Самум анда бит ни Каспий. Җилендә кытышкы җилләр миндә булганда ул җилдә. Ул җилләрдә туздырдылар ул ди. Аның җәсәден һәм күккә күтәрелде Сөембикә ди. Ышып китте бөтен дөньяга ди. Моны Ахсан Фатхутдин дигән безнең рәссамыбыз Сөембикә гөлләре дип ясаган. Сөембикә гөлләренә әйләндерде аның теге җәсәден гөлләрен. Инде шигырьгә кайттык. Хәзер шигырь. Хәзер инде мөмкин. Сөембикә бакчасында моны мин 20 ел элек язганмын. Кызым белән яздык бергә. Нәни кызым белән. Йыдыргама тутырып алып кайттым. Бер чиметем тарих тузаны. 1000 еллыктан калган бер уч туфрак синең аша сиздем узганны. Гырли калкулыкта җәннәт бакча. Тылсымчысы гүзәл ханбикә Димәшк, мәгърипләрдән килгән затлы агач яфрак гөлләр көн итә. Сызак хыял гүзәл түтәлләрне, алтын инҗик иңгән сарайны, буразнадан күбәләкләр куып, хурай уйнап йөргән малайны. Сәүдәгәрләр ханнар ах иткәндер, тылсым мөгъҗизасын күрүгә. Төшен кыскан вахши, дус шатланган, 1000 чакрымнары килеп биргә. Сахралардан килеп илгизәрләр сәҗдә кылган биек иҗатка, нур үстерән асыл бакчасына, галименә, белем китапка. Нинди яшен давыл зилзиләләр күмер итте тарих җимешен. Нинди җилләр иртә курайшыны ватаннан таш ишеп. Калкулыкта гөл бакчасы булган. Гүли җилләр сагынып шыңдашын, һәр язмында сыкрап чәчәк ата, ул бакчадан калган изге моң. Искиткеч.
Розалия ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Сез менә бу әйберләрне чыннан да шул кадәр үтә чыгып өйрәнгәнсез, әле бүгенге көндә дә дәвам итәсездер дип уйлыйм. Сезнең менә бу хыялыгыз Милли музей турындагы тормышка ашуын теләп калам. Безнең тапшыруыбызны шактый күп тамашачылар карый. Иншалла, Ходай Тәгаләдән вакыты җитсә, бәлки булыр да. Булырга язсын. Сезгә бик зур рәхмәт шушы эзләнүләрегез, иҗатыгыз өчен. Уңышлар теләп калабыз. Сезгә дә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта сәнгать белгече һәм шагыйрә, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай премиясе лауреаты Розалина Шаһиева булды. Аның белән сау булашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.